Бик күпләргә уянырга, зиһеннәрне яңартырга, уй-фикерләрне яңартырга сәбәп булды. Алла Тәгалә тизрәк коткарсын, шифаларны насыйп итсен, дөньядан үткәннәр иман белән үткәннәрдән булсын. Барыбыз кайтачак. Күллүкүм Күллү нәфсин заикатул маут Алла Тәгалә. Һәр бәндә үлемне татыячак. Алла хозурына кайтачак. Берәү иртәрәк, соңрак. Ләкин үз-үзеңне һәлакәткә салырга ярамый. Ва ла тулку би әйдикум иля тәһлүкә. Үлемгә, һәлакәткә үзегезне ташламагыз, ди. Уянуга, фикерләрне яңартуга, кимчелек хаталардан тәүбә кылуга зур сәбәп булды. Тормышның кадерен белүгә, һәр көннең кадерен белүгә, җәмәгать намазының да нәрсә икәнен белүгә, ату салынган мәчетләр коронавирус булмаган вакытта да авылларда юллар буена йозаклар эленеп торадыр иде. Эт тә юк иде, мәче дә юк иде. Хәзер менә мәчетләрнең дә, тормышның да, яшәүнең дә кадерен белүгә бу да сәбәп булды.